قال عليه الصلاة والسلام: الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياة شعبة من الإيمان. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Иман, иман. Ул 70-тән артык баскыч. Иң югарысы лә илаһа иллаллаһ сүзләре. Ә иң түбәне юлдан кешеләргә газап китерүче нәрсәне алып кую һәм оялчынлык иманның бер баскычы булып тора. Оялчынлык иманның бер баскычы булып тора. Димәк, иманның 70-тән артык баскычы бар. 70-тән артык баскычы бар. Һәм иң бөеге нинди? Лә илаһа иллаллаһ. Лә илаһа иллаллаһ. Һәм иң түбәне җирдән кешеләргә газап китерүче нәрсәне алып кую. Бу сүзләр барысы да дәлил булып тора нәрсәгә? Иман күтәрелә һәм төшә. Иманның югары бар баскычы һәм түбән баскычы бар. Шулаймы? Һәм шулай ук оялчанлык, оялчанлык. Кимчелекме? Кимчелекме оялчанлык? Юк. Оялчанлык шулай ук иманнан булып тора.